Утырмый да, сөйләшми дә инде. Утырмый, баш гәүдәләрен тотмый. Сөйләшми, чәйнәми дә, ятып кына тора инде. Хәзер аңа 5 яшь менә хәзер, 5 яшь булып китте. Буйга үсә инде, ләкин килосы юк. Килосы юк инде. Авырдан туды инде. Схваткалар булмады. Авырдан тудым инде. Көчәнгеч булмады, эчкә басып чыгардылар инде. Шуннан җыламады чыккач, кендек, өч кат кендек чорналган иде. Казанга алып киттеләр икенче көнне. Аннан соң реанимациядә ятып чыкты. Ирем барып карады инде реанимациядә булганда. Аннан соң ОПНга төшерделәр, отделение патологии новорожденныхка. Шунда бер ай ятып чыктык. Бит менә өйгә кайттык. Өч айдан теге развитие, өч айга хәтле развитиесе әйбәт барды инде үзе. Өч айдан соң теге сәерләнә нитә башлады. Без Казанга алып бардык невропатологка. Шунда безгә приступлар диделәр инде, эпилепсия. Шунда ДЦП, спастический тетрапарез, симптоматический эпилепсия дигән диагноз куйдылар безгә. Кечкенәрәк чакта буладыр йөзгә хәтле, йөздән артык та китә иде приступлары. Хәзер менә әзрәк кимеде инде, ике көненә йөздән артык приступлары буладыр иде. Менә хәзер әзрәк кимеде инде, дарулар эчәбез көндәлек. Даруларны берсен государство бирә инде, берсен сатып алабыз, заказ биреп менә алар сатып алабыз. Атна ярымга җитә микән ансы, менә постоянно эчәргә кирәк даруларны. Күпме тора? Ул дару. Ул дару ничә миллион? 2000 нәрсәгә чыга инде. Менә сатып алган. Әйе. Төпчек уллары. Яный бит инде. Йота алмый. Ашавын ашый үзе. Әйбәт ашый. Үзебез дә сорыйбыз инде. Шанс юк. Бит. Лечение, бернинди лечение итеп булмый дип әйтәм. Шанс. Массажлар ярамый безгә менә. Эпилепсия булгач массажлар ярамый. Эпилепсиясе булмаса, алга китеше була инде, массажларга йөреп, ЛФКларга йөреп. Ну, в общем, җитәсе. Алып калды инде. Пока карыйм әле документларны төзим, үзем хәбәр бирермен инде. Авыр булды, авыр булды инде. Бик көткән идек инде. Яхшы кешеләр булышып китсә, бик рәхмәтле булып калыр идек инде.